Рузия Идиатулловна дип әйтик. Без сезне чын күңелдән хөрмәтлибез һәм бүгенге зур бәйрәмегез белән тәбрик итәбез. Чыннан да бөтен Татарстан бүген гөрли. Шундый зур бәйрәм һәм дә Әлки районы халкы да бүген үзенең сәламнәрен һәм үзенең котлауларын бу залга, җылы залга юллады. Безнең Рузия ханымыбыз шундый зур исемнәргә лаек. Аның регалиялары да бик күп. Татарстанның халык артисты, Россиянең атказанган артисткасы. Һәм үзегездә экранда күрдегез 7 мартта нинди зур бүләккә һәм нинди зур медальгә лаек булды безнең Рузия ханым бу инде Татарстан алдындагы казанышлары өчен. Һәм дә менә иң зур дәрәҗә аның хисе буенча да менә безнең тамашачылар тарафыннан да халыктан булган мәхәббәт. Һәм бүген бөтен Әлки районы халкы Рузия ханымга бу шартларда сәламәтлек телибез инде әлбәттә. Һәм нәрсә дип әйтәсе килә? Менә бу шараны бу шарага бер нәрсә дә комачаулый алмады. Хәтта менә бу вирус дигән әйбердә менә без бүген сәхнәдә Рузия ханым монда һәм алдагы көндә шулай бернинди комачаулаусыз һәм шундый якты булып уссын иде. Һәм сез үзегез теләгән рольләрне уйнарга язсын. Күп-күп алкышлар булсын. Һәм алдагы тормышта бергә бөтен якташлар белән очрашып, безнең районыбызга кайтып, безнең Әлки районының 90 еллыгын бергә котларга һәм бергә уздырырга язсын. Менә бүгенге залның яртысы дип әйтерлек безнең якташлар җыелган. Менә минем якташлык җәмгыяте тарафыннан да бик зур рәхмәт әйтәсе килә шундый дуслык өчен. Безнең сез беләсез, хөрмәтле якташларыбыз, районыбыз шундый сәләтле һәм талантлы артистларга бик бай. Ләкин бер гаиләдән шушындый апалы сеңелле халыкның мәхәббәтен яулап алган гаилә бу бик сирәк, бу уникаль гаилә. Минем алкышлыйсым килә Рузия ханымның әти-әнисенә. Менә хәзер тәнәфестә генә безнең килгән кунаклар сөйләп утырдылар, ничек Рузия ханымның әтисе нинди матур итеп җырлар җырлаган һәм сәләт каян килгән дип. Менә шушындый гаиләдән шушындый кызлар туган. Шул кызларның тагын да нинди сәләтле кызлары һәм оныклары. Алдагы тормыш бик матур булсын, бик уңайлы һәм шундый якты булып уссын һәм менә безнең Рузия ханым шулай да чәчәк атсын. Hürmetli Ruzia Hanım, Әлки районы халкы, Түбән Әлки җирле үз идарәсе исеменнән һәм шәхсән үз исемемнән сезне чын күңелдән юбилеегез белән тәбрик итәбез. Сезгә нык сәламәтлек, озын гомер, бәхет, шатлык телибез. Әлки районы төрле өлкәдә эшләүче талантлы шәхесләргә бай төбәк, ә югары Әлки авылы мәдәният өлкәсенә, театр өлкәсенә биргән ике зур шәхес. Татарстанның халык артистлары, Россиянең атказанган артистлары Исламия апа Махмутова һәм сез, Рузия ханым. Сез, Рузия ханым, театр өлкәсенә зур өлеш керткән шәхес. Сезнең иҗатыгызны яратучы күп санлы тамашачыларыгыз бар, булды һәм хәзер дә бар. Сез Әлки районын Татарстанга гына түгел, Россиягә таныттыгыз. Сезгә бик зур рәхмәт. Без сезнең белән горурланабыз. Рузия апа, синең мактаулы исемнәрең, күп бүләкләрең, дәүләт бүләкләре бардыр. Ә менә Әлки районының бүләге юк иде әле. Менә без бүген сезгә Әлки районының мактаулы гражданины дигән исем тапшырырга телибез. Кабул итеп алыгыз. Hürmetli tamaşaçılar, Әлки төбәге татар театр сәнгатенә бик күп шундай шәхесләр биргән. Безнең Галия апа Булатовадан башлап, Әсхат Хисмәт, Исламия Махмутова, яшьләр арасыннан Фәнис Калимуллина, Резидә Тухватуллина һәм шуларның арасында иң якты йолдыз булып безнең Рузия апа Матыйгуллина тора.
Әлки кызларын, мишәр кызларын шибәрдиләр. Шулай очрашканда башка район халкы әйтә инде, сезнең халкыгыз әлки кызларын ничек шибәр булмасыннар соң, сезнең Рузия Матыйгуллина гына да ни тора дип. Шуңа күрә сез, Исламия апа, сез шибәрлекнең эталоны, алдагы көннәрдә дә сез һәр вакытта да шундый уңышлы рольләр башкарыгыз. Без сезне яратабыз, без сезнең белән бик горурланабыз. Кадерле Рузия апа, авылдашлар исеменнән, туганнар исеменнән без бик действительно яратабыз, кушылабыз бөтен әйткән сүзләргә. Но самое главное, яшь вакытны әгәр искә төшереп китсәк, без баштан бик каты уңайсызландык, җыладык. Ринат абый сине Чиста ягына, Казан ягына алып киткәч, бер көн аның өчен җыладык. Аннары тагы 2 көн җыладык, Ринат абыйны жәлләп. Ни өчен дисәгез, шундый әлки кызы, югары әлки кызы. Ул юк дисә бит, бернинди коронавирус та алмый. Юк дисә, менә үзенеке 90-90. Шуның өчен ул бит монда теге 11-12 хәлек җинен кыеп кайта да Ринат абыйга дуа итәргә кирәк. Анага бик зур рәхмәт, исән сау булыгыз, һәр вакытта шундый матур булып калыгыз. Без сезне бик каты яратабыз. Әлки авылыннан, туганнар исеменнән бик зур рәхмәт, что Әлки районын шулай тота белгәнгә, үзегез шундый матур семья булып, матур гаилә булып кала белгәнгә бик зур рәхмәт, Рузия апа, бик зур Рәхмәт сезгә, тамашачыларым, мин сезне бик яратам. Әлкиләрне бигрәк яратам каты. Зур рәхмәт сезгә, бик зур рәхмәт. Якташларыбызга зур рәхмәт әйтеп, хәзер сәхнәгә мишәрләребезне чакырабыз. Мишәрләр биюе.
Казан бию ансамблі. Ансамблінің жетекшісі Татарстанның халық артисткасы Рузия ханымның ғазиз қызы Чулпан Закирова. Рузия апа, сіз отырыңыз. Мәжит Ғафури исемендәге Башқұрт Дәүләт Академия драма театры артистлары біз мұғайын банкетқа гына килеп җитәрбез дип хәбәр иттеләр. Әмма видео котлаулары үзләреннән алдара килеп иреште. Рәхим итеп экранга. Кадерле дусыбыз Рузия. Мәжит Ғафури исемендәге хезмәт кызыл байрак орденлы Башкорт Академия драма театры коллективы исеменнән һиңә ялкынлы кайнар сәлам. Һин сәхнәгә гашыйк янһың. Сәхнә өсөн ялганһың. Лариса, Зөләйха, Галимә Бану булып илгә таралганһың. Исемдәрең Рузия һинең, күңелдәрең тулы мәрхәмәт. Һиндәй сәхнә йондыдына яшәй бездә мөхәббәт. Йөрәкәем Рузия, Рузиякәй, Рузейка. Мин һине матур юбилең менән ысын күңелдән котлайым. Һиңә озын бәхетле гомер теләйем. Гаилә бәхете. Ендәреңдең бәхетен күреп яшәргә яфам. Зур-зур иҗади уңышларга ирешүеңде теләйем. Рузия, хәтереңдәме? Үткәндә без һинең юбилееңә килгәндә Алгугайнуллина әйткәйне: Рузия, кайгырма. Был һинең картлык түгел, картлыктың яшьлегенә генә инүең дип. Бuna biz уртаһына да килеп җиттек, Аллага шөкер. Әле картлык икәндә генә килә ул. Әле уга килергә иртә. Һин бирешмә. Һинең күңелең саф. Һинең күңелең яшь. Табигать гырсыктар халай инде ул. Узак иттереп торып булай матур булырга ярамай дип әйтә табигать. Күңелең яшьлеге хүрелмәй. Мин һиңә буна үзең теләгән иң изге теләктәреңде теләйем. Мин һине кысаклайым, яратам. Үзеңде, гаиләңде, балаңды, барыһын да мин һиңә уңышлар теләйем, Рузия. Татарстан кыздары, кыздары сөйләре, хай, хуга утка инүләре, хай, яндыра басылдары, хай, гүлкүлә сылмаюлары, хай. Рузия ханым, юбилейгыз менә! Менә бит рәхмәт, нинди матур язма җибәргәннәр. Башкортлардан соң инде сүзне итальяннарга да бирсәк була. Әллә инде монда килеп җиткәннәрме? Юк, үзләре түгел, җырлары. Il monde, ягъни бу дөнья. Яшь җырчылар Илгиз Закиев һәм Әмир Әхмәдишин башкарачак җыр әнә шулай дип атала. Stanotte amore non ho più pensato a te, ho aperto gli occhi per guardare intorno a me girava il mondo come sempre. Gira il mondo, gira nello spazio senza fine, con gli amori appena nati, con gli amori
finiti con la gioia che il dolore della gente come me. Un mondo, soltanto adesso io ti guardo, nel tuo silenzio io mi perdo, e sono niente acquanto a te. Il mondo non si è fermato mai un momento, la notte insegue sempre il giorno ed il giorno verrà. Stanotte amore non ho più pensato a te. Ho aperto gli occhi per guardare intorno a me. E intorno a me girava il mondo come sempre. Gira, il mondo gira nello spazio senza fine, con gli amori appena nati, con gli amori già finiti, con la gioia e col dolore della gente come me. Un mondo, soltanto adesso io ti guardo, nel tuo silenzio io mi perdo, e sono niente acquanto a te. Il mondo non si è fermato mai un momento, la notte insegue sempre il giorno ed il giorno verrà. Il mondo non si è fermato mai un momento, la notte insegue sempre il giorno ed il giorno verrà. Stanotte amore non ho più pensato a te. Илгиз Закиев һәм Әмир Ахмадишин. Рәхмәт сезгә, егетләр. Рәхмәт, егетләр. Казан шәһәр филармониясы солистлары. Илгиз, Әмир, рәхим итегез. Әни сезгә чәчәкләр бүләк итәсе килә. Шулпан шигъри тәбрикләүгә дә күчәргә вакыт җиткәндер. Һәм ул Шекспирның санатларыннан бер дә ким түгел. Шулай, чөнки ул чын йөрәктән соклану, чын күңелдән ярату белән сугарылган. Димәк ки, Роберт Миңнуллин халык артисткасы Рузия Мытыйгуллинага, укый Фәннур Мөхәммәтҗанов. Ашык сәхнә, асыл бер зат. Кем аңлар аның җанын? Бәхете дә, тәхете дә шушы сәхнә бит аның. Ничә тормыш, ничә язмыш үткән аның җаныннан. Йөрәкләре ничә янган, ничә тапкыр ярылган. Сәхнәләрдә ничә туып, ничә кат яшәгәндер. 1000 тапкыр картайгандыр ул. 1000 тапкыр яшәргәндер. Кеше язмышлары белән яшәүе авырдыр ул. Кайгылары гомерлеккә йөрәктә калырдыр ул. Ул һаман үзгәрми. Гүзәллек көчле шул ул. Ничә кеше гомерен яшәгән кеше шул ул.
Bir карасаң шау шәшәк ул. Bir карасаң көл, күмер. Ничә гомергә торадыр сәхнәдә үткән гомер. Сәхнә биек, һәм ул мәңгелек. Сәхнәдә ут кабына, ачыла да ябыла ул. Ачыла да ябыла. Театрыбызның яшь артисты Фәннур Мөхәммәтҗанов. Сәхнәдә әнием, махсус синең өчен. Татарстанның атказан артисткасы, халыкара конкурслар лауреаты Алина Шәрипҗанова. Rızay tanhay Beri daradı saman gider Has Sonra tu soy me tamam Rızay asi Bataram diram Rah Tudali hamdam Tu janu Rahda Tu jon Soni tu say Mani mo Marodi ara Today osu Tugeri chausu Yorinda Masadi yone Homa yosori La khodi yone Ho Washe Together Татарстанның атказанган артисткасы Алина Шәрипҗанова һәм Казан бию ансамбле. Ансамбльнең җитәкчесе Чулпан Закирова. Зур рәхмәт. Шын күңелдән катлыйм сезне, Рузия ханым. Рәхмәт. Хөрмәтле Рузия ханым, бүгенге кичәдә сез күрергә теләгән тагын бер җырчыны сәхнәгә дәшәбез.
Сіз де алкышлап каршы алыгыз. Кадерле тамашачылар, сәхнәдә ерак Кытайлардан килеп Татарстанны үз иткән милләттәшебез Базарбай Бикшәнтәев. Нәсіліңні, кемлігіңні біл, татар. Шәтір кетсе, тамырыңны күн қаплар. Татар оғлан белесіңі тамырын, қаян келміш қая таба барарын, қай негізден сенің нәсіл ұрын, нинди елден нинди жерде тұрын, Бұлғар бабам киіп атқан жердер бұл, алтын орда шешек атқан жердер бұл. Шыңғыс ханға да кеткен, Ауропаны Азияға бір кеткен, Хади аушы император болмыштыр, татар болсын бұл хақта да біліп тұр, Хылғанилар, Хұшәрифлар жан Келе туқайларға тұташқан, Яугер ерлер затлы нәсіл тамырын, Тарихларда шаллы есім алырын. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Кайда гына яшәсәк тә, кардәшлектә чикләр юк. Дала кебек күңелләрне бикләй торган бикләр юк.
Ринат ағабыз Закиров бүтін дүниядағы, бүтін Қытайдағы яшәүші татарлардың әтесі болса, Рузия апа біздің әнейіміз ретінде әнейіміз деп әйтәргә була. Шын көңілден зор рәхмәт. Шын көңілден зор рәхмәт. Кешенең кешелегенә бурычлы булу, ул бер кайчанда уnuта торган әйбер түгел. Безне шушында Татарстанга, тарихи ватаныбызга кайтаруда бердән бер сәбәпче булган кешеләр менә Ринат ағабыз Закиров. Шын көңілден зор рәхмәт. Бергә булыйк, бердән булыйк. Зор рәхмәт сезне шын көңелдән бәйрәм белән котлыйм тагын бер рәттә. Базарбай Бикшәнтәев. Зур рәхмәт, Базарбай. Инде тәбрикләү өчен сүзне Камал театры яшьләренә бирик. Раил Шымсуаров һәм Ришат Ахмадуллин. Бәйрәмегез белән, Рузия апа. Сез безнең чулпан йолдыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Yıldızlar sünde, tün uzağan indi, bir yıldız kaldı, ul şulpan idi, ul şulpan idi. Kimne kütesi tar sayın yalnız ey delim inan ey yaşayan yalnız kimne kütesi tar sayın yalnız ey delim inan ey şayan dünyada sizi benim kururga yaşlı müze yaşlı müze Шын күңелдән сезне тәбрик итәбез. Без сезне яратабыз, Рузия апа. Мин сезгә студент чагыннан бирле гашыйк. Раил Шымсуаров, Ришат Ахмадуллин. Әнинең яраткан яшь артистлары. Рузия апа, ул инде сезне Ишан хәзрәт исеменнән котлады. Хәзер инде үз исеменнән котларга тели. Сәхнәдә кем, кадерле дуслар? Артистканың якташы, әлбәттә, хезмәттәше, сәхнә партнеры Әсхәт Хисмәтов. Ай рахмат, ай рахмат. Шешек тутып шықмыша сен ал, сен шо.
Ondan soң бит сен ашуланашақсың. Қадірлі тамашашылар, біз совет заманында өстік. Мына қазір телевизорда бара бит әлі созвездие жұлдыздық деген тапшыру. Ол вақытта біз өскенде алай түгілі ол. Ләкин біз мәктептен шушындай әйбір біле шұғыланып, мен жыр бойынша біздің жұлдызыбыз Рузия бию бойынша, һәм дә тағы біздің Уртәлки деген Китенші деген ауылыбыз бар. Аннан Әсхада деген оқушы шиғыр бойынша барайы. Рузия Қазанға оза, бізге грамота тұттыралар да қайтарып жіберелер. Міне шулай Рузия Қазанға кетті, Алланың рахматы біле шулай, оның артынан жүри. Мен де шушы Камал театрына келіп білектім. Міне 42 ел бірге, ол енді көбірек ішлей. Мен аның біле 42 ел бірге, кеу білен кәлеш те болдық біз, егіт біле қыз да болдық, ер біле қатын да болып ойнадық. Яқташым, сен айжа тоңышлары, Аллах Тағала исәнлік саулықтан айырмасын, көңіл тынышлығы, ғаилә бақыты, ұнықларыңның рәхәтін көріп яшәргә насып етсін. Юбилейің біле. Zühre yıldız, taң yıldız, taң bilin geçte süner. Bunak bulup kınaduslar, dileyken yaş ömer. Bunak bulup kınaduslar, dileyken yaş ömer. Şiltir ağıp gider, taşlama şişmege. Yaşı ömürler geri koysa, bilirdim nişlerge. Yaşı ömürler geri koysa, bilirdim nişlerge. Da yaşlığım ökünemez idim sıman. Adaştırsa da yaşlığım ökünemez idim sıman. Юбилейің біле. Асхат Хисматов һәм Булат Хисматов. Рахмет. Сәхнәдә Галиәскәр Камал исемендәге Татар Дәүләт Академия театры труппасы. Жылда Марсель Хакимович Сәлімжанов біздің арадан кеткәч, әлбәттә, еш қына сұрау берелер еді. Сиңа бик ауырдыр инде Марсель Сәлімжановтан соң. Менә хәзер мин әйтә алам, жеңіл булмаса да, ләкин шул ук вакытта бик рәхәт булды. Чөнки Марсель абый үзеннән соң ғажайып мирас қалдырып кетті. Һәм төп мирасы менә бу Галиәскәр Камал исемендәге Татар Дәүләт Академия театрының труппа артистлары.
Һәм әлбәттә, Рузия Матыгулина, мин аны Рузия апа дип йөртәм. Чөнки ул миңа апа. Безнең театрда, гомумән татарда апа, абый дип дәшәләр. Бу ихтирам, бу хөрмәт дигән сүз. Шуңа күрә Камал театрында талантлы артист булу гына аз эшләр өчен. Әле мин хәтерлим, беләм, балачактан труппаны туплаганда һич шиксез, әлбәттә, кеше сыйфатына карыйлар. Чөнки труппада яшәү, труппада эшләү, коллективта, чөнки театр ул күмәк эш. Беренче чиратта, минемчә, кешенең сыйфатын бик нык тикшерәләр, карыйлар. Менә мин Рузия апаны безнең театрда, труппада начар кешеләр юк. Менә Рузия апа, сез бик горур. Шул ук вакытта сез бер кайчан да мактанмыйсыз. Менә монда Шамил Зинурович та эшләде, сезнең туганыгыз. Ринат Зинуровичның кем икәнлеген беләбез. Шулпанның нинди дәрәҗәләргә җиткәнен беләбез. Үзегезнең нинди дәрәҗәгә җиткәнегезне беләбез. Ләкин бер вакытта да сез шуның белән масаеп җирмәгәнсез. Сез труппаның бер тигез вәкиле булып яшәдегез һәм яшисез. Ә инде бүгенге сез күрсәткән үзекләр, биюләр, җырлар. Мин менә кулис артында карап утырдым, кая яшереп җирисездер ул талантларыгызны. Әле ачылмаган талантларыгыз бик күп икән. Шуңа күрә иҗади тормышыгыз тагын да зак булсын. Тамашачыгызны сөендереп яшәгез. Һәм мине дә сөендереп яшәгез. Һәм труппаны сөендереп яшәгез. Бәйрәм белән сезне. Миңадыр инде хәзер сүз әйтергә. Хөрмәтле тамашачылар, менә бүген мин 40 елдан артык эшләгән иҗатымның җимешләренең кайберләрен сезгә күрсәтергә тырыштым. Имтихан тоттым. Менә мин бу театрда ничә еллар эшләсәм дә, нинди бөек шәхесләр белән эшләдем. Шушы мизгелләрем өчен Худайга рәхмәтлемен. Менә мин атаклы режиссерыбыз Марсил Хакимовичның шәкерте булган өчен әлбәттә мин горурланам. Театрга килеп кергәч тә проза табилар. Аннан соң бик бәхетле чорга туры килдек. Бездә бик драматург Туфан абый Миңгулин вакытында менә мин шушы чордагы бәхетле артистларның берсе дип саныйм. Менә бүген минем коллектив, минем иҗатташларым бүген бәйрәмемне шул кадәр матур иттереп бизәделәр. Миңа аларга бернинди дә рәхмәттән башка бер сүзем юк. Рәхмәт сезгә, дусларым. Менә әлбәттә мин бүген менә бу сәхнәгә мин аны хезмәттәшләремнән башка мин моны йөреп чыга алмас идем. Менә моны инде әлбәттә мин бик әйтәсем килә яшь талантлы егетләребезгә, Радик Бариевка, Илтизар Мөхәммәд Галиевка ис китәрлек менә шушы егетләр оештырып, бу сәхнәдә мине сезгә тәкъдим иттеләр, күрсәттеләр. Әлбәттә инде мин бүген тырышып йөргән дирекциягә дә рәхмәтем бар. Әлбәттә инде Фәрит Рафкатович, ул кырыйдан булса да сөйләшеп, мин карадым, бар нәрсәне әйбәт Рузия апа дип, ул һәрвакыт минем күңелемне күтәреп йөрде. Аңа да бик зур рәхмәтлемен. Тамашачыларым
бигрәк тә сезгә рәхмәтлемен, рәхмәт сезгә.